Bayram bilan sizni! Мында барсы да авылдагыча бизелгән ат, милли киемнәр, моңлы гармон, Казанда бүләк җыю йоласы Кремльдән башланып китте. Беренче тукталыш Сөембикә манарасы янында. Монда президент ярдәмчесе Рөстәм Миңнеханов исеменнән Сабан туйга бүләк 4 смартфон тапшырды. Менә сезгә бер яңа 4 iPhone телефоны. Субханалла. Йоласы шундый, бүләк биргәч 3 тапкыр рәхмәт дип кычкырырга кирәк. Биеп алу да зарур. Кол-Шариф мәчетеннән түбәтәйләр татар ризыклары рестораннарыннан чәкчәк һәм самавар алып чыгалар. Күпмедер вакыт онытылып торган бүләк җыю йоласын Казанда рестораторлар берләшмәсе яңартып җибәргән иде. Быел инде 4нче тапкыр оештырыла. Бүләк җыю Бауман буйлап дәвам итә. Монда йолага туристлар да кушыла. Бездә сабан туйлар үтә, ат чабышлар, көрәшләр үтә, ләкин безнең бүләкләр җыю не юк. Столько впечатлений, столько хороших эмоций. Опера һәм балет театры янындагы мәйданда иртәдән үк гөрләп торды. Биредә дә җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар. Моннан аерым җигелгән ат кузгалды. Әзрәк дулкынлану бар инде. Бар, потому что Казан шәһәренең үзәк урамнарына үтәбез. Бик зур җаваплылык ул. Төрле ат үтә алмаганнан. Бүләк җыюга Дәүләт Советы депутатлары, Бөтендөнья татар конгрессы, Казанның кооператив институты кушыла. Марат Әхмәтов исеменнән китап тапшыралар. От Государственного совета Республики Татарстан и от председателя комиссии по сохранению родных языков Марата Годча Ахметова подарок. Это книга «Цвети, священная земля моя» об истории Республики Татарстан. Бу бит инде халыкның жаны, халыкның теләге, халыкның булдыклылыгы һәм инде менә шушы икмәк бәйрәме Сабан туйны зурлау. Бизелгән җигүле атлар бүген бер юлы Казанның 4 урыныннан Кремль, опера һәм балет театры, Петербург урамы һәм Иске татар бистәсеннән кузгалды. Алар барсы да шәһәрнең үзәк урамнарыннан уза. Сабан туйга бүләк җыю йоласын кайдадыр мәйдан җыю, бирнә җыю шулай ук сүрән салу дип та атыйлар. Ләкин ничек кенә аталса да аның асылы бер. Һәм әлеге борынгыдан килгән йоланың авыл җирендә генә түгел, шәһәрдә дә сакланып калуы әлбәттә сөендерә. Татар халык йоласы милләтләрне берләштерүче чарага да әверелде. Татарлар, руслар, башкортлар, марилар һәм башка милләт вәкилләре бергә атлый. Менә грузиннар биеп каршы ала. Бизелгән җигүле атлар Камал театры янында очрашты. Монда Татар дәүләт академия театры Зәңгәршәл спектакленнән өзек әзерләгән. Бүләкне театрның иң өлкән артистларының берсе Рауил Шәрәфи тапшырды. Ул ат дугасына Зәңгәршәл бәйли. Ил егет ил кызыннан сөлгесен төләп алсын. Кыз булсын, күктәге йолдыз булсын. Бүләгебезгә кабул итеп алыгыз. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын, күңелле булсын. Без яңгылыш кына эләктек, су буена гына, күл буена үрдәкләр карарга гына килгән ик тә менә күрдек тә туктап калдык. Балачакта менә бүләк җыеп үстегезме? Үстек балачакта атка утырып, яулыклар, үземнең чиккән яулыклар биргән дә булды. Бүген җыелган барлык бүләкләр шәһәр районнары хакимиятләренә тапшырыла. Сабан туе көнне аларны батырларга, уеннарда җиңүчеләргә бирәчәкләр. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.